Хәерле көн, исәнмесез? Бүген Татар-Информ матбугат үзәгендә без Калып яңа дулкын иҗат проекты турында сөйләшер өчен җыелдык. Безнең кунаклар Гүзәл Сагитова, әлеге проектның идеясе авторы, ул Казан дәүләт консерваториясе доценты, ТНВ телеканалы журналисты, Галимҗан Гыйльманов, барыбызга да мәгълүм язучы, бәйгенең жюри вәкиле, Татарстан министрлар кабинеты аппаратында Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыклар телләрен үстерү идарәсе секторын җитәкли. Йолдыз Миңнуллина шагыйрә, Ялкын журналының баш мөхәррире һәм Азат Миргаязов яшь шагыйрь, Калып яңа дулкын конкурсанты. Ул инде барлык яңа дулкынчыларның бер вәкиле буларак сайланды. Һәм беренче сорау Гүзәл сезгә. Калып яңа дулкын иҗат проектын башлау идеясе ничек килде һәм ни өчен барлыкка килде? Калып яңа буын җыены ул белүгезчә төрле өлкәдәге иҗатчыларны берләштерә торган проект, ләкин без кайвакыт я бер генә кешегә яисә ниндидер композиторларга, шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәбез. Һәм күптән инде менә Йолдыз Миңнуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Резидә Габаева, менә шушы буыннан соң кемнәр барсын дигән сорау безне нәкъ шушы яңа дулкынны эшләргә тәргиш бирде дә. Чөнки ниндидер бушлык пайда булды. Әллә алар юкмы? Булсалар кая? Нишләп йөриләр? Нәрсә белән яшиләр? Менә бу сорау нәкъ шушы Калып яңа дулкынга алып килде дә безне. Әйтүебезчә, бу проект инде бар иде, яңа дулкын Фәрит Бикчәнтәев кайчандыр һәм язучылар берлеге тарафыннан эшләнелгән проект, шагыйрьләрне сәхнәгә чыгару эше бара иде моңа кадәр дә. Без шушы оештыручыларга хөрмәт йөзеннән әлеге исемне саклап калдык. Хәтта ау дип тә, шигъри ау дип тә карадык, нинди генә исемнәр уйламадык, ләкин аннан соң яңа дулкын икән, яңа дулкын булып калсын дигән фикергә килдек. Бу яшь шагыйрьләрне туплау ничек башкарылды? Сез җыйдыгызмы аларны? Алар үзләре җыелдылармы бер урынга? Бәлки бу сорауны мин генә сөйләмәс өчен Йолдыз дәвам итәр. Birinci яңа дулкын гомумән тупланганда ничек эшләнгән, ул Әллүки әдәби берләшмәсе белән берлектә эшләнде. Менә Галимҗан абый безнең ул вакытта җитәкчебез иде. Ленар Шәйх безнең Әллүкине яшьләрдән җитәклидер, старостасы иде. Һәм бу юлы да без шулай ук Әллүки әдәби берләшмәсенә мөрәҗәгать иттек. Һәм күпчелек шуннан килде. Аннан соң инде өстәлә килде, бер уртак төркем булдырдык та, шунда өстәлә килде Шелтәрдә иҗат итүче яшьләр, башка өлкәләрдә эшләүче яшьләр безгә кушылдылар. Менә шулай итеп җыйдык без, 40 кеше җыйдык беренче җыйганда. 40 кеше җыйдык. Халисә апага Әлүкиндә, Халисә Ширмән әлеге вакытта җитәкчелек итә. Халисә апага да кешеләр җыярга ярдәм итегез дип. Аннан соң инде менә бу игъланнан менә Азат үзе килеп чыкты мәсәлән. Ул безнең Энерго университетын тәмамлаган бүгенге көндә физика укытучысы, аның шундый үзенчәлекле булу һәм бу безнең катнашучылар арасында Азат иң өлкәне. Шуңа да ул бүген монда. Әле Азат белән дә сөйләшербез. Сорау Галимҗан абый сезгә. Менә элеккеге яңа дулкын, моннан ул ел элек барлыкка килгән яңа дулкын дип сөйләшәбез. Чыннан да ул яңа дулкын бер өйрәмә булып килеп керде. Ул үзе белән яңа стиль, яңа алымнар, яңа исемнәр, гомумән шигърияттә яңа күренеш алып килде. Шул вакытта шәһәр мәдәнияте, шигырьләрдән килгән асфальт исем төшенчәләре барлыкка килде. Хәтерләсәгез, менә Йолдыз иҗатында. Бу хәзерге яңа дулкыннан нәрсә көтәргә була? Нәрсә көтәсез сез? Әлбәттә, яшьләр белән эшләү процессы менә бу үзе бу менә шушы юл, яшьләр белән эшләү юлы дип әйтик инде, ул чаралары бик кызыклы, минем өчен гомумән мавыктыргыч бер дөнья. Һәрбер яңа буын килгән саен күңел бик дәртләнеп, ничектер бер хыялланып, бер нидер магик бер халәткә кереп каршы алабыз. Мин үзем күп еллар буе Әллүкидә, Әллүкинең кураторлыгын иткән кеше буларак һәм шушындай берничә буынның шаһиты булган кеше буларак, менә бу яңа буынны да соңгы Калып оешмасы оештырган шушы соңгы чараны да бик көтеп алдым һәм күңелемне гел шундый позитив хисләргә көйләдем. Һәм бик кызык бер әйбер таптым. Менә Йолдызлар,
Рүзәлләр, Илвәр Хадилар чыккан. Bundan соң нинди үзгәреш бар икән дип сорасагыз, менә шулай сорау да булды. Үзгәреш бер генә. Яшьлек дәвам итә һәм заманның бүтән булган, заман мөхитендәге бүтән булган үзгәрешләр аларның иҗатында да бар. Әле яшь кенә булсалар да үз шигырьләрендә, үз әсәрләрендә шушы яңалыкны алып бирергә тырышалар. Менә ниндидер бер һәм ул яңалык бер парадокс бар, ул яңалык шуның белән бәйләнгән. Ниндидер бер традицион һәм илгәрәк бик кыйммәтле булган күп кенә чалымнарны таныдым мин бу яңа шигырьләрдә, яңа яшь шагыйрьләребезнең әсәрләрендә. Менә шушы ичке накал, эмоциональлек, хисси кискенлек, киеренкелек, җете образлылык, Мөдәррис әгъләмнәрдәге, зөлфәтләрдәге чалымнарны, штрихларны танып бик сөенеп утырдым. Әлбәттә, шулар белән янәшә тагын икенче бер бара инде, йолдызлардан килешә, бик зур бер яңалык бара. Ул да булса, монда эксперименталь күзәтүләр бик көчле, эксперименталь эскизлар дип әйтик инде, һәм шәһәр шигърияте, ягъни шәһәр образлары, шәһәр тоемнары, сүрәтләре, персонажлары, менә шушы әйберләр ниндидер бер әле үзенчәлеккә килеп булмый. Чөнки әле беренче укылышта ук, беренче чыгарылышта ук төп үзенчәлекне билгеләп бетереп булмый. Ләкин эксперимент бара, ләкин үткәндәге традицион казанышларны да, традицион кыйммәтләрне дә, шигъри кыйммәтләрне дә югалтмыйча алып барырга тырышу. Менә шул сөендерде безне. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы әлеге бәйгедән, менә Камал театрында узган бәйгедән видеоролик эшләде. Әгәр дә мөмкин булса, каршы килмәсәгез, ул кыска гына карап китик. Анда шушы бәйгенең иң күңелле мизгелләре сүрәтләнгән. Истәлек булып калырсың. Матур елмаюың төшләргә керер. Искә алмамын. Гафу итәрсең. Инде кайтмам. Йөрәгем ирекле. Мин бәхетле. Күз яшьләребез елгасы гына. Эх, нигә? Ни өчен? Истәбез Регина, ул Казан кызы, татар мөхитендә үсмәгән шулай. Аны да истәп табасыз. Казанда татар мөхите булмаган кызганыч. Регина шигыренә килгәндә чынлап та аның күңеле бик матур. Шигырендә күңелнең матурлыгы күренде, ләкин шигырь юк. Һәм мин юк дип әйтәм. Мин сиңа күргәч, сәлам дисәм. Син сәламе минем, алырсың. Күптән сине яратамын дисәм. Мин дә сине бик язылсам. Синең бисең авыл баласы булгач, әлбәттә мин синнән күбрәк көткән идем. Табигатьнең, авыл халкының милләтенең үзеңнең дә түгел, рәхмәтләрнең язмышын да шигырьләрендә чагылдырырсың дип мин синнән күбрәк көткән идем. Чөнки генә булмасын дип, тыңлап торам, мине бүтән шигырьләр мәхәббәт турында. Мин мәхәббәткә каршы түгел кеше булсам да, әмма ләкин бүгенге көндә милләткә мәхәббәт кирәк. Дәвамәт. Тәрәзәне чиртә яңгыр тырнагы. Эреп төшәргә тора пыяла. Күңелемә яңгыр түгел, җил кабалмый. Төн төсенә киемем буялган. Салмак кына саныйм адымым. Бу сукмаклар таныш булмаганга бер абындым. Ике абындым. Һәм үзләрендә күренеп тора, ләкин үзләренең дөрес юлда дип саныйм. Образ да бар, һәм ниндидер бер яңа үзегезнең почеркны табарга тырышасыз. Шигъриятта бу бик матур бер әйе. Казанда ағала кешеләр ташкыны. Язмышлар чуала, сүтелә, туктамый. Кем кая ашыга, ялгыша, адаша, сагышка урала. Фәлсәфә бик көчле, бик куе. Әмма беренче шигырьдә сүгенәм дигән сүзне йөрәк кабул итми, алай дисәң такташында ай сүгенеп йөри, көннәр буе, күк йөзендә. Ул сүгенмәде. Юк, сүгенәм
шыгарый, мен хәтта кемдә язганда дигәндә, безнең татарда ул матур яңгырамый түгеннән дигән сүз. Көн чыгышка карап күтәр кулларыңны. Күзләреңне зур ачып төбә күккә. Күрәсеңме? Үткән сүткән юлларыңны, үткәргән гомереңне юкка типкән. Язмыш уйный безнең белән. Башта ширкандырып, нәфрәт белән карата. Соңыннан йырткыч күзләрен хәйләкәр кысып кычкыра җиһанга. Карагыз! Эй! Ул аны ярата! Шыгыр формаларын оқынарға яратасыз. Бұл енді сіздің келешекте шыгырды ниндейдир яңалык бізде өзіне көрсәтә, ләкин мен бүгінге хәзірге ескердім. Сүндермәсәгез дә була ул микрофоннарга. Алсы мөмкинме? Сезне дәвам итәргә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез без Татар информга. Бу чыннан да теге сезгә кунакка килгәнгә генә түгел, шигърияткә, калипкә шундый зур игътибарның әле моңа кадәр булганы юк иде. Хәтта менә бу матбугат конференциясе дә безнең өчен беренче тапкыр, беренче адымыбыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә, менә игътибар булганы юк иде дигәннән шушы калип турында социаль челтәрләрдә мәгълүматлар күренә башлагач, инде бәйгедән соң күп кенә кешедә ризасызлык туды. Ни өчен менә хөкемдарлар шигырьләргә бәя бирә? Шигърияткә гомумән бәя бирергә кирәкме? Галимҗан әфәнде, сез нәрсә дип әйтәсез? Бөтен нәрсәгә дә бәя бирергә кирәк. Чөнки ана шушы гомумән бәяләмә, бәя белән яшибез бит инде без. Кайсы ниндидер хәбәр хуп күрәбез, ниндидер бер кисәтү ясыйбыз яки анда мөнәсәбәтне белдерәбез. Ничек инде бәя бирмәенчә яшәргә кирәк? Бу хәтта бәя дә түгел, беләсезме? Үзенә күрә менә калип бик матур формат уйлап тапкан, ул уен рәвешендәрәк тә бара. Бу язмыш мәсьәләсе түгел монда. Һәрхәлдә күзләреннән яшь тамчылары тамып чыгып киткән кызларда булды, юк дигәч. Чөнки формат шулай бара, жюри әгъзасы яки әйе яки юк дип әйтергә тиеш. Бу бик кискен бәя әлбәттә. Монда бит баллар системасы түгел. Шуңа күрә котылып булмый, юк дип әйтергә дә туры килә. Чөнки күңелгә ятып бетмәгән яки ниндидер бер туйып бетереп булмаган бу шагыйрьне барыбер кире калырга тиеш булабыз. Анда бит һәр кеше үзенең күңеле белән бәя бирә. Бер дә теге бу кыз начар киенгән яки әйбәт тотмый үзен, яки менә булай дип түгел. Ә менә күңелең ничек тоя? Фәүзия Бәйрәмова, Илсия Рөхсанова, ихлас кешеләр. Мин үземә бик ихлас килдем бу әйбергә. Һәм үземне куеп карадым шушы егетләр, кызлар урынына. Юк дигәч мин нәрсә эшләрмен икән? Чөнки бик авыр ситуация килеп торган мөмкин. Ләкин аларга уенның кагыйдәсе алдан ук әйтелгән булган. Юк дип әйтергә мөмкин, әй дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин әле бу юк дигән әйбер бүгенге көн өчен генә, шушы уен өчен генә. Һәм без хәтта кайбер шагыйрьләрнең кабат укуларын сорадык 3нче шигырьне дә. Чөнки күреп торабыз, сайлау уңышлы түгел, ләкин потенциалы ичке мөмкинлекләре зуррак. Һәм шул шигырьне укыгач, әйе дип әйттек тә. Ягъни уенны үзебез дәвам иттек. Анда менә Гөлназ Газизова әле яңа гына Казанга күчкән, бүгенге көндә ул банкта эшли, аның хәтта нәни генә малае да бар, ул да калип, кичкенә калипче булып йөрде шушы репетиция көннәрендә. Ул хәтта Галимҗан абый хәтерләсәгез, үзем 3нчесен укыйм, чөнки махсус лирик шигырь алмаган идем дип әйтте. Менә моны характер күренде. Чөнки шагыйрьнең характерда булырга тиеш. Үзенең шигыре өчен көрәшергә, иҗат өчен көрәшергә. Ул әйтте, минем тагын укысым килә. Тагын бер шигырь укыйм диде. Укыды һәм ул шул кадәр безгә ул шигырь ошады. Менә шушы ноктаны таба белде ул, менә шушы чикне. Һәм безнең күңелгә ул бик матур урнашты. Бу башланганда голос форматында узарга тиеш. Ягъни креслолар артта, шигырь укыйлар, борылалар. Аннан соң безнең креслолар белән проблема килеп туды. Әминә Миндиярова безнең режиссерыбыз, менә аны әйтеп китәргә кирәктер. Шундый бик кыю, шундый бик оештыру сәләтенә ия булган кызга тап булдык. Бик очраклы гына мин аны гел Камал театрында күрә идем. Яулыклы кыз йөри. Анда шул кадәр энергия ташып тора торган кеше булып чыкты ул. Барыбызга да эшләр куша, барыбызны моны табыгыз, тегене табыгыз. Һәм инде менә шушы Әминә белән без голос форматында булмаячак, креслолар, әйләнә торган креслолар юк. Шуңа күрә хәзер менә шушы юк, яисә әй дигән җавапларга гына
Біз енді Юлдызда шулайдыр мен әлі Луизада мында отырам. Өзіміз де шушы ойынға шу қадар кіріп кеттік. Ол балаларны біз білеміз бейт. Бұл күндерде біз WhatsApp-тан да, ВКонтактеда да оралашып қана тұрабыз. Һәм шу қадар дулқынланып, нендейдір менә уақыт сезілмей дә өтті. Мен енді бізге оештырушыларға ғана шулай булдым икән десек, юк, тамашачы да безнең өчен дә уақыт бик тиз үтеп китте диделәр. Мин өстәргә теләр идем бу урында тагын. Монда теге шигырьне бәяләү кирәкме, юкмы дигән сорау туганда, шагыйрь ул барыбер теге конкурсларда катнашып билгеләнә торган шигырь конкурсларда җиңеп чыгып кына шигырь була торган әйбер түгел инде, дөрес ансай бит. Ләкин бу форматның уңай ягы шунда иде, бу шоу булса да, ләкин менә мин тамашачы буларак шулай кабул иттем аны. Бу тамашачыга да ничек шигырьне кабул итәргә, ничек аны укырга кирәк, нәрсәсенә игътибар итәргә кирәк. Жюриларның менә шул анализлары, алар тамашачыга да шигырь кабул итү үзенчәлеген бирде һәм шигырьне укырга өйрәтте. Шуннан да менә бик күп тамашачылар, хәтта минем туганнарым да бар иде. Алар әйтәләр, без шигырьне булай гына укый идек моңа кадәр. Бу белгечләр әллә нинди шундый иштәлеген, ниндидер тирәнгә кирип анализлар ясый. Юк, ул бит шигырь генә түгел. Без җырны да шулай бәялибез. Рәссамнарны бәйләүчеләр бар махсус. Бу бары тик теләк тәкъдимнәр һәм режиссер Әминә дә, без дә кызларны алдан ук менә нинди генә җавап булмасын, сез барыбер безнең белән булачак. Сез барыбер менә без остаханәләр үткәрәчәкбез. Анда да осталыкларыгызны арттырасыз, камилләшә барачаксыз. Һәм бездән төшеп калдыгыз дигән сүз түгел. Бу бары тик менә шоу форматы, бүген шулай кирәк. Киләчәктә инде кем шагыйрь була, кем төшеп кала, бу инде бөтенләй башка мәсьәлә. Рәхмәт. Йолдыз, сорау сезгә, хәзер килүче яңа буын шагыйрьләрен сез ничек бәялисез? Менә бу иҗатны. Бик кызык сезнең фикер. Чөнки үзегез дә иң популяр шагыйрә буларак хәзерге көндә. Ничек бәялим? Беренчедән, теге миңа бик кызык булды бу калып оештырган кичәләрнең бик сирәге иде минем өчен. Теге үзем нәрсәдер эшләмичә генә тыныч кына тамашачы булып залдан карап утырган калып кичәсе булды. Шуңа күрә теге Без аны я тавыш оператор итеп куябыз, я афишалар өчен җаваплы. Йолдыз һәрвакыт эштә ул. Һәм мин үзем өчен нәрсә ачтым, бу жюри анализыннан да безнең бүгенге шигърият ул ике темага гына яза икән: мәхәббәт һәм милләт темасы. Һәм милләт темасы бераз аксый булып чыкты. Ләкин миңа калса, барыбер шигъриятны теге тема кысаларына гына кертеп битереп булмый. Аны барыбер теге менә бу шигырь мәхәббәт турында, бусы милләт турында дип аерырга кирәкмидер бәлки. Шигырь ул кеше күңеленә, кешене кеше итә торган әйбер. Менә ничек дип әйтим, минем өчен мәсәлән шагыйрьнең миссиясе ул кешеләргә исенә төшерү аның кеше икән, аның мәрхәмәтле кеше икән, аның бу дөньяның кыйммәтләрен менә көн ыгы-зыгысыннан аерып алып, аны шушы шигырьгә күмеп, аның нечкә кылларын тартып, аны кеше итү яңадан. Һәм мине мәсәлән бу буын шагыйрьләре кеше итте. Мин җылап утырдым кайбер шигырьләре укылганда. Чөнки менә гомуми тәэсир, беренче тәэсир авыр шигырьләр күп булды. Димәк, менә яшь кенә кешеләр, 20 яшьлек, 21 яшьлек кешеләр борчылалар. Тормыш авыр бит, тәгълим. Тормыш авыр түгел, алар бөтенләй ил өчен, дөнья өчен, хәтта галәм өчен борчылалар. Менә шагыйрьнең миссиясе ул. Менә әйтелде бит әле, борчылу кирәк тиеш кешегә. Менә аларга борчылу кергән. Кайчан әйтеп тә куябыз, бик авыр бит инде шигырең. Аңлап та бетереп, үзе дә аңламый ул шигырьне, ләкин күңеле шуны сорый. Сүрәтләр чыга, ниндидер бер образлар таба, авыр образлар таба. Хәтта кан, яшь һәм башка бик авыр язмышлар турында әйтелде. Димәк, күңеленә алган ниндидер бер миссия алырга тели кеше. Менә шагыйрьлекнең шундый әһәмияте дә бар. Бу чиракта менә уен дип кенә, шоу дип кенә карадык, ләкин аларның һәрбисенең артында язмыш тора, миссия тора. Менә бу егетләр, кызлар инде шушы
шушы хакыйкатькә чыга башлаганнар. Менә шул сөендерде. Һәм инде менә безнең онлайн трансляциядә бара, безнең күп кешеләр карыйдыр, чөнки анонсларда булды. Азатка сорау, бардыр кызыгучылар, менә хәзер шушы калып яңа дулкын хәрәкәтенә кушылырга теләүчеләр. Азат, шушы дулкынга син ничек эләктең? Аңлавымча, сиңа хәзер 25 яшь, без бераз сөйләшкән идек инде матбугат конференциясе башланганчы. Азат соң гына яза башлаган шигырьләр һәм ул менә аны элек белгән кешеләр өчен хәтта ачыш булды минем үзем өчен, чөнки Азатны инде милли активист буларак без күптән күзәтеп барабыз. Аның шигырьләрдә иҗат итүе безнең өчен ачыш булды. Шушы хәрәкәткә ничек килеп эләктең? Үзеңдә көч ничек таптың? Илһам каян аласың? Сөйләп кит әле. Хәерле көннәр. Беренчедән, иң беренче чиратта зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Калып оешмасына инде күптәннән күзәтеп барабыз. Барам социаль челтәрләрдә, чараларында катнашканым булмаса да, тамашачы буларак катнашканым бар. Бик кирәкле проект. Менә безнең моннан күптән түгел генә, 4-5 ел дип әйтим, кемдер өчен күп, кемдер өчен аз. Шәрек клубы гөрләп эшләп тора иде. Кызганычка каршы бүген аның чаралары юк, әмма ул шулай ук яшь яңа гына туып килгән иҗатчыларны халык белән таныштыру функциясын бик югары дәрәҗәдә алып барадыр. Менә бүген көндә Калып шушы функцияны алып бара. Әлбәттә, ул заманчарак, яңа караш белән һәм киңрәк алып бара бу әйберне инде. Икенчедән, бүтән шушы шарада Калыпта катнашучылар исеменнән зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Яңа мөмкинлекләр ачканнары өчен һәм шигъриятка тагын да якын айтканнары өчен Калыпка. Сорау, әлбәттә, миннән шаккатучылар булды. Син шигырьдә язасыңмыни, синең андый сәләтең дә бармыни дип. Шигъриятка гомумән килүемә укучы буларак инде мәктәптән бирле укыйм, шигырьләрне яратып. Әнием бик ярата шигырьләр укырга. Гомумән үзе дә энергетик булса да, бик якын татар әдәбиятына. Кичкенәдән ул шигырьләр, мәсәлән, мәктәптә ятлаганда әйтәдер иде. Менә бу шагыйрьнең кабатланмас рифмалары, яңа чагыштырулары бар дип, мин һәр вакыт аны истә калдырып бардым, аңладым. Шигырьләрдә яңадан яңа образлар тудырырга кирәк. Яңа кабатланмаган рифмалар булса, шигырь тагында тирәнрәк, мәгънәлерәк килеп чыга инде. Һәм үзем шигырьләр яза башлаганда именно шушы әйберләргә игътибар бирергә тырышам. Шигырь ничек туа ул? Син менә шулай кирәк дип санап киттең дә, ул кирәк булганда тумый бит, аңлавымча. Әйе. Син махсус уйлап язасыңмы? Үзеннән үзе килеп чыган ул шулай. Бәлки уңышсыз чагыштырудыр. Менә тулгак дигән әйбер бар бит әле. Ул күңелдә башта ярала, аннары соң теге эмбрион кебек үсә башлый, аннары соң гына ул шигырь булып туып чыга инде. Миндә дә бәлки күңелдә шулай әкренәп ул туып, үсеп, шумарып, аннары соң гына кагызга тәгәрәп төшәдер бәлки. Менә Калып яңа дулкын бәйгесенә шушы мизгелләргә әйләнеп кайтык әле, син сәхнәдә басып торасың, сине хөкемдарлар бәяли. Синең кичерешләрең нинди булды? Калып менә шушы кичә башланыр алдыннан миңа бер журналист килде дә сорады, әгәр дә үтмәсәң, ниндирәк хис кичерешләрең булачак? Менә дулкыннан асыңмы үтмәсмендер дип сорады. Мин әйттем, әгәр шагыйрьнең күңелендә шигырь туа икән, аны беркем дә туктата алмый. Бу кичә һич кенә дә шагыйрьләргә юк шигырь язма дигән сүз түгел. Ул бары тик бер әйтик, дәвер генә, шигърият өлкәсендәге бер дәвер генә булып тора. Менә әле Азат сөйләгәндә безнең шул WhatsApp'та төркемебез бар. Анда шундый матур хатлар алдык. Мәсәлән, дөньяга яңадан туган кебек хис итәм үземне. Дөньяга тууыма бик бәхетле һәм кычкырып елыйсы килә дип язалар. Бу инде димәк, бу кичә юкка гына узмаган һәм безнең эшебез дә юкка гына булмаган. Шул Рүзәл Мөхәммәд бездән кичәдән соң аерыла алмый, безгә ярып йөри. Шул кадәр рухландырдыгыз. Хәтта төнне кайткан миңа SMS-лар язды. Сез зур эш башкарасыз. Калыпны булай итәргә кирәк. Тегеләй итәргә кирәк. Ягъни инде үткән буынга да, дулкынга да тәэсир иткән, инде яшьләргә дә азмы күпме тәэсир иткән һәм аның тәэсире бүгенге көн белән генә шикләнмәс дип ышанып калабыз.
Енді бу яңа дулкынның дәвамы качан булачак? Ул нинди формада булачак? Шул хакта да әйтегез. Яңа дулкынның формасын уйлыйбыз. Әле менә режиссер Әминә белән бик көне төне сөйләшүләр бара, чөнки Камал театры безгә 15 гыйнварга залын биргән иде. Безнең Гомумән Калипнең бөтен кичәләре дә залга бәйле. Зал булса без эшлибез, зал бирмәсәләр эшләмибез. Менә әле 15 гыйнварда Мәскәүгә киткән чагында театр зал бирелде, ләкин ул вакытта Әминә бездә Мәскәүгә китә. Ул Камал театрында актер буларак та бүгенге көндә эшли. Шуңа күрә менә әле сөйләшүләр бара, бәлки инде гыйнварның ахырына калдырбыз дип. Чөнки Әминә башлаган икән, ул аларны белә, ул аларның хәзер эчендә йөзде характерларын белә. Әминә дәвам итсә, аңа да, безгә дә, катнашучыларга да уңайлырак булыр иде. Димәк, гыйнвар аенда үтәсе кичәдә ничә шагыйрь катнаша? Кемнәр алар? 10 шагыйрь. Кемнәр үтте финалга? Исемнәрен дә атыйк. Галимҗан абый да исемлек. Жюри әгъзасы буларак мин әйтәләм кемнәр икәнен, чөнки монда әйе юклар язылган. Менә карая беткәннәр, кайберләр кабат-кабат сызылганнар, кабат яңартылганнар. Чөнки ул уйлау процессы, хәл итү процессы ул бик авыр бер, күңелне әрнетеп кенә кушанда юк дип куясың, аны сызып әйе дип куясың. Менә булар. Хәзер Галимҗан абый, анасын менә Алсу, сез күрдегезме икән? Анда бит шундый кызыклы хәл булды. Эльвира Рәкыйпова дигән катнашучыны жюри әгъзалары төшереп калдырдылар да, ахырдан инде бөтен катнашучылар белән чагыштырып, күзәтү ясыйсызмы? Кире кайтарырга булдылар. Менә бу минем өчен дә көтелмәгән хәл булды. Ни өчен шулай? Ул беләсезме, беренчеләрне шактый гына көчле генә әзерлекле шагыйрьләрне алгарак куйганнар, һәм барсы да әйе белеп, әйе булып баралар. Шул кадәр безгә кыен булып китте, чөнки бөтен көчне алырга кирәк тиеш булабыз хәзер. Шулай тоелды безгә. Һәм иң беренче шуннан соң безнең башка килеп туган фикер, ну чираттагысын инде әйе булмый бит инде дип. Чөнки инде хәзер 4-5 кеше. Шуннан соң инде Эльвира Рафикова эләкте. Шушы тәгәрмәч астына. Чөнки жюриның да хәле бик әйбәт түгел. Чөнки безгә бит күп мөдирлешен юк дип әйтергә кирәк. Шундый шарт куелган анда, уен шундый буларга тиеш. Һәм менә Эльвира Рафикова эләкте, ләкин бик әзерлекле, бик образлы дип әйтик, үзенчәлекле сурәтләр таба белә торган һәм үзенең эмоцияләре белән бөтенләй башка дөнья тудыра белә торган бер кызыбыз булып чыкты ул. Без аңа бик нык кыенсынып кына юк дип әйттек. Һәм ахырдан җыелдык та бер интрига да булсын дип, менә шушы уенның интригасы. Дәхәттәне башта кайтырга була. Бер кешене ахырдан жюри кире кайтара. Елап отырмасыннар, юк дигән кешеләр. Көтүп, бәлки миндер ул дип. Яңадан икенче бер халәткә кирип куялар. Беркем дә күңелен төшермичә. Менә шул кызны кире кайтардык. Күңелебез шул кадәр рәхәтләнеп китте. Һәм ул кызыбызның басып торуын, көлеп басып торуын күргәч, каршыда. Без аны яңадан тудырдык бит инде. Дөресен әйткәндә. Шуңа күрә менә ул моментларны берничек тә сатып алып та, берничек тә куяндыр күчереп тә булмый. Күңел халәтләрен, бәхет халәте ул. Инде үткәннәр әлбәттә Илмир Байназаров, әзерлекле җегет белән шундук әйе дидек. Ләйлә Хәбибуллина дигән кызыбыз, Эльвира Рафикова, һәм Азат Миргаязов дигән җегетне күрдегез бит инде каршыгызда утыра. Римма Фәррахов дигән бик әзерлекле кызыбыз, Гөлзирә Гафурова, шулай ук бик кызык кына булды арала шулар. Гөлназ Газизова дигән кызыбыз, һәм Гүзәл Закирова бар әле, Алсу Салахова. Менә шушы кызларны, җегетләрне сөйләп алдык, исемнәрен менә ишеттегез, аларны киләчәктә күзәтеп торырга тиеш. Менә монда матбугат органнары килгән. Инде без игълан иттек. Инде матбугат органнарыннан да, газета журналлардан да, радио телевидение ягыннан да, төрле электрон сайтлар ягыннан да буларга игътибар булырга тиеш. Хәзер инде алар безнең каршыда. Игълан итү бик зур нәрсә. Артистны игълан итте икән җырларга тиеш. Менә бу кешеләрне инде без күзәтеп барыйк. Менә сезнең белән бергә. Яңа дулкын прозасы бик көчле. Һәм без бәлки менә гыйнвар аенда проза белән поэзияны бергә кушырбыз. Бәлки инде композиторларны бергә кушырбыз. Менә әле без
уйлыйбыз. Чөнки яңа дулкын композиторларда ул Лейсан Абдуллина, Ильяс Камал, бу Илмир Низамовлардан килгән буын, Миләүшә Хайруллин баралар һәм менә аларны бергә очраштыру тагын бер максатка ирешү булыр иде. Инде бу кичәдә менә без актерларны карап уздык. Актерлар бөтенләй әле яңа гына сәхнәгә, шигърияткә аяк баскан яшь шагыйрьләрнең шигырьләрен укыдылар. Хәтта без кайбер актерларга кич белән төнлә генә язып җибәрдек, килә алмыйсызмы? Менә калеп киләбез. Нәрсә кирәк? Эшлибез. Ягъни ул җомга көнне шул студияда яздырганда хәтерлисезме? Бозлау көн булды. Менә шул көнне алар бер нәрсәгә карамыйча килеп шул студияга язылдылар. Бик зур рәхмәт аларга. Чыннан да рәхмәт. Һәм инде коллегалар сезгә сүз, сорауларыгыз булса рәхим итегез. Рәхим итегез. Радив Кашап, Павлов Фокларга җите, балык бистәсе. Ярар, мен шундый сорау, mesela мен шагыйрьләр белән аралашкан идем, но төп интернеттагы дилемма инде милләт мәхәббәт турында иде, бөтен кеше чыгарды. Һәм без уйладык, шуның төп тәэсирен әсәлә, чөнки бөтен кеше хәзер пабликта шигырьне чыгара, яме. Менә сез әйттегез, шагыйрьләргә бәя бирмиләр, үзләре шул бәяне сорап, шигырьне чыгаралар, һәм карыйлар, күпме лайклар куйдылар, күпме репостлар биргәләр, һәм шигырь начармы, яхшымы, анда рәсем куярга кирәк, инде бер романтичный, яме. Һәм менә бу пабликларның тәэсире яхшы әйберме ул, яме начармы сезнеңчә? Чөнки хәзерге менә шагыйрьләр шуннан бит илһамлана хәзерге вакытта. Матур беттән генә Бик түгел. четерекле сорау. Йолдыз бәлки. Монда әлбәттә уңай яклары да бар. Бер яклап бу дөнья киң. Син бүген инде үз-үзең турында икенче бер кыйтгага яисә икенче бер республикага үзеңне белдертә аласың. Шул ук вакытта хәзер монда сайлау мөмкинлеге, әлбәттә сайлаучының фикри ягы, сайлаучының укымышлылыгыннан торадыр. Бүген без эстрада җырларын шул телевизорны ачабыз, эстрада җырлары. Без аны кабул итәбезме, кабул итмибезме? Ягъни без бу продуктны ашыйбызмы, юкмы, ул кешедән тора. Менә монда инде шундый икеле сорау бу. Интернетта чыннан да пабликта кем нәрсә тели, кем әзрәк кенә шигырь яза башласа, алар инде менә миңа әле калепне үткәрүче буларак консерваториядә бер идән юучы апа үзенең шигырь китабын чыгарган. Һәм калепне үткәрә, һәм яңа дулкынны ишеткәннәр миңа чыгалар консерватория студентлары, Гүзәл апа. Моны сәхнәгә чыгарыйк. Шигырьләрне укыйм, шигырь рифмалар бар, ритм бар, ләкин бит образлар юк, шигырь түгел. Мин аңлатырга тырышам. Ягъни бөтен кешедә аңламый нәрсә өчен шигырь, нәрсә өчен шигырь түгел. Менә бу яңа дулкында жюриларның анализлары, хөкемдарларның бик файдалы булгандыр дип уйлыйм. Галимҗан абый, Йолдыз, сезнең дә фикерләрегез кызык. Мен бер сөйдәсе килә менә бу яклап. Мин күзәтеп барам менә шушы шигъри төркемне. Мин төркем дип саныйм аларны, шагыйрьләр дип әйтәсем килми. Чынлап та бер 15-20 шигырь язучы оешкан һәм алар шул кадәр актив аралашалар. Алар һәрбер электрон ресурста бар һәм алар үз дөньялары белән яшиләр. Анда әлбәттә Рәкыйль дә юк, Рүзәл дә юк, анда Йолдыз да юк. Менә бер-берсенә бәя бирешәләр. Шактый тавыш җыялар анда әйтик. Үзләренчә үпкәләшәләр, үзләренчә дуслашалар тагын. Менә 15-20 хәтта алар кеше, мин аларның күбесен беләм дә хәтта, чөнки алар миңа да мөрәҗәгать иткәннәр бар инде. Галимҗан абый, син инде бәя бирә торган кеше юкмы икән, минем икенчерәк дәрәҗә. Шуңа күрә китапларын чыгармакчы булалар. Менә шушы кешеләр үз дөньялары белән яшиләр һәм рәхәтлек кичерәләр. Үзләренең шигырьдән алар башкача тора алмыйлар, ләкин һәр кешенең үзенең даирәсе, үзенең түшәме дигән кебек, үзенең мөмкинлекләре. Менә алар яшәсеннәр, үзләренә бәя бирсеннәр. Ә менә яңа буын үзенчә килә. Без инде монда профессионаллык турында сөйләп барабыз, зур әдәбият турында сөйләп барабыз, һәм язмыш турында, шагыйрь язмышы турында. Ул бит менә рус поэзиясында да шул ук хәл. Астахова бүген иң укыла торган шагыйрә, ләкин менә Йолдыз, синеңчә нинди менә шагыйрә ул? Син укыйсыңмы? Ул шулай ук бит менә бөтен кеше аны цитировать итә, бөтен кешенең анда шигырьләрен укыйлар, ул аудиоларда бөтен җирдә Астахова. Бродский бар икән, Бродский бар икән. Бродский аңлашыла, ләкин монда бит менә бу дәрәҗә турында, таралганлык турында сөйләшәбез.
Әйе. Мин пабликларга каршы түгел. Чөнки Безгә каршы түгел. Юк синең, яме. нәрсә? Үзеңнең юк бит синең. Минем юк әйе. Ул Калип сайтынданың махсус рубрикасы иҗат. Чөнки менә Галимҗан абый белән мин тулысы белән килешәм. Ләкин эзләгән кешегә ул пабликлар арасыннан яки анда иҗади кешенең иҗади төркеме арасыннан табырга мөмкин үзенең җанына яраган әйберне. Мин мәсәлән шулай тапканым бар. Ну, русча яза торган шагыйрьләрне сиңа туры килә торган, бәлки ачыш булырдай. Каян укырым мәсәлән мин аны? Китабы сатылмый аның әйтик безнең китап кибетләрендә шигырьләре сәхнәдән яңгырамый, алар бар. Һәм аларның шелтәрдә булуы һәм ничектер укучысын табу миңа килеп җитү минем өчен мәсәлән рәхәт. Минем дә өстәп китәсем килә. Үзем менә күптән түгел генә әле социаль челтәрләр барлыкка килгәч кенә яза башлаган кеше буларак. Әлбәттә кичкенәдән минем шигырьләрем гәҗит журналларда чыкмады, берсе дә. Ләкин Елена Шәйхның район гәҗитендә безнең һәрвакыт шигырьләре чыгып барадыр, Сабантуйда чыгадыр, ул минем якташым буларак инде. Шуңа мин үзем ничектер бер шигыремне чыгардым социаль челтәренә. Ул бит үзең таләпчән булуына тора. Мәсәлән, мин үзем бик таләпчән, шушы шигырьләр мәсәлән. Шуңа күрә мин чыгармыйдым шигырьләрне. Һәр кеше шагыйрь була алмый бит инде дип. Һәм күреп алдылар да минем шигырьне, яхшы, матур бит инде, нишләп син моны чыгармыйсың дип әйттеләр. Мин чыгардым, тагын бер шигырьне чыгардым. Кешегә ошады. Аннарсын Лилия Салахетдинова дигән безнең шагыйрә күреп алды да, ул үзенең диварына куйды. Менә шулай үзеңә ышаныч барлыкка килә ничектер. Минеке ким түгел икән кешеләрнекеннән дигән бәлки фикер башта туадыр. Әлбәттә кирәк социаль челтәрләрдә бүген күбрәк кеше укый бит инде социаль челтәрләрне. Блоглар, мәсәлән, бик мәшһүр бүген көндә. Калиптә менә һәрбер безнең катнашучының үзенең блогы булдырылды. Live журнал дигән безнең живой журнал бар. Анда, мәсәлән, мин үземнең шигырьләрне иң элек шунда куйган идем. Ул блогны бер таныш кызым үзенең диварына куйды. Аннан киреп укыдылар. Аның дуслары миннән сорадылар, син шигырь язасыңмы дип. Шулай шигырьләр бераз кешеләр тарафыннан укыладыр инде. Сораулар, Сөмбел, рәхмәтегез. Сөембикә журналы, Сөмбел Гафарова. Шундай сорау. Менә хәзер гыйнвар ахырына кадәр бу финалга узган шагыйрьләр үзләренең иске шигырьләрен тәкъдим итәрләр аларында. Яңаларынмы? Әгәр дә яңа шигырьләр язалар икән, сез аларга ниндидер бер юнәлеш бирәсезме, дәресләр буламы? Һәм алар белән сөйләшүләр булачакмы? Бу шигырьләр каралачакмы алдан? Һәм әгәр дә әйе икән, бу 10 шагыйрьнеке генә булачакмы, яки сез һич югы менә бу 17-сендә чакырып, теге төшеп калган 7-сен ирекле тыңлаучы итеп калдырасызмы? Шигырьләр менә сорауда бөтен җаваплар да бар иде. Сөмбел, чөнки чыннан да бу 2 ай эчендә без остаханәләр үткәрәбез дидек бит алдан. Монда инде без карыйбыз, чөнки без шигырьләрне сайлаганда Йолдыз белән Луиза Янсуар, мин дә бераз катнаштым. Монда хәтта шундый кызык булды, Алсу Сәләховның хәтерлисезме, ниндидер йомшак шигырь, мин күрми калдым икән, нишләп бу шигырьне укый. Йолдыз Луизага аннан әйтәм, ни өчен Алсуның ул шигырен тәкъдим иттегез? Ул Фәүзия апа, милләт турында язмыйсыз дигәнгә, тотканда татарлар чәй эчә дигән шигырен укыды. Ягъни без монда да сайлау булды. Аларның күбесенең шигырьләре бар, ләкин шигырьләрнең форма буенча төрлелек булсын дип, төрле формада сайладылар кызлар. Инде яңа шигырьләргә килгәндә, монсы инде иҗат эше, илһам эше. Әгәр дә без илһамландыра алабыз икән шушы 2 ай эчендә, һәм көчлерәк тә шигырьләр туа икән, рәхим итеп укырлар, шулай бит, Йолдыз? Бер генә сүз әйтәсе килә, менә мастер-класслар булырга тиеш буларга. Әгәр инде без зур сәхнәгә чыгабыз икән, бу чиракта әлбәттә алар белән күпмедер дәрәҗәдә сөйләшүләр алып барырга кирәк. Сайлау гына түгел, хәтта ниндидер тотышкына да хәтта түгел. Күз карашы турында да хәтта, ниндидер бер аһәң турында да. Чөнки шагыйрьлекнең төрле яклары бар. Әле күп кеше ялгышалар, менә әйткән бит әле, милләт турында кирәк дип чыккан.
бүтін нәрсеге дә реакция булырга тиеш түгел. Үзең күңелеңә тугры калырга кирәк. Үзеңнең хиссеңә һәм рухыңа дигән кебек. Менә шушындай бер килеп чыкты, бер кызыбызга күреп торам, потенциалы шул кадәр әйбәт. Сонан Рүзәл Мөхәммәтшиннән сорадым, бу кызның ничек мин аны иҗатын дип кабул итәм, нишләп ул шигырьне укыды икән дип утырды ул. Тагын бер шигырь укуын сорадык, шигырем, ятлаган шигырем юк диде. Ну, телефоннан карады, телефон зарядкада. Язмыш. Безнең инде әйдип куя алмадык. Күңелем тоя, аңарда ни бар? Һәр ситуациягә кеше әзер булырга тиеш. Аны бары тик сөйләшүләрдә генә әйтеп була бит. Аннан соң Галимҗан абый Йолдызга килешәдер, менә барыбер дә сез алсу сорадың, Йолдыз менә ничек чагыштыра дип, әгәр дә аларның буыны белән чагыштырсак, миңа калса шәхсән бу минем фикерем. Оештыру булсам да шуны әйтәләм, бераз гына йомшаграк дип уйлыйм бу дулкынны. Бәлки әле аларга чыннан да камилләшергә кирәк, бәлки вакыт кирәктер, ләкин менә идеаль шигырь кайбер җирдә ритм, аксый рифмы, кайбер җирдә образлар, менә әйтәләр бит, кайдадыр образлар юк, кайдадыр күп, бик күп алар менә образлар белән шаккаттырыйм әле. Әдәбиятта бар бит, шаккатыризм белән занимация итмәгез дигән әйбер, менә шул әйбер дә бар аларда. Ләкин менә жюриның шунысы мине иң гаҗәпләндерде. Без бит әле аны ул шигырьләрне ноутбуктан карап ничектер укыдык, бәя бирдек. Жюри хөкемдәрләр алар шул кадәр тиз тотып алдылар. Менә Илнарның бер яклап ул аны да бит образлар белән уйный кебек әйбит. Ләкин менә бу аерманы кайда уйнау, кайда чын шигърият алар тота алдылар. Мин дә өстим әле. Рәхмәт. Безнең өчен җавап бирдең дә, Йолдызга килешер дип. Без Рүзәл Булат Ибраһимов белән чыктык та кичәдән соң инде Әхмәдиев. Рүзәл дә чыгып барадыр шул вакыт сөйләшеп торабыз инде. Рүзәл әйтә, бездә шулай булганбыз бит инде, дип әйтәм. Янәк безнең кебек, теге шаккатризмнары да безнеке кебек. Шуңа күрә без аларны нәкъ үзебез кебек кабул иттек, йомшаграк итеп түгел. Тагын бер әйбер бар. Чынлап та Йолдызлар буыны, Рүзәлләр буыны ул әзерлекләрәк иде. Оешып беткәчрәк чыктылар алар. Дөресен әйтергә кирәк. Без аларны беләдер инде. Менә мин бу 17 кеше арасыннан бер икесен генә белә идем. Шуңа күрә минем өчен, шуңа күрә ул әйбәтрәк тә булды. Әйе юк дип әйтергә. Икенчедән инде менә буларны оештырырга кирәк хәзер. Менә икенче турда алар оешып бетергә тиешләр һәм сәнгати яклап та, һәм характер ягыннан да. Сораулар калдымы? Әгәр сораулар булмаса, әйдәгез төгәллик безнең матбугат конференциясын. Инде төгәлләгәнче шуны әйтәсем килә. Шушы көннәрдә безнең бит матбугатка язылу бара. Һәм Татмедиа агентлыгы белән берлектә Татаринформ акция үткәрә. Матбугатка язылу бүләк ит 2017 дип аталган бу акциядә безнең кунакларда катнашырга теләк белдерде һәм хәзер без холга чыгып язылу чыршысын бизәячәкбез һәм инде безнең кунакларыбыз якыннарына яисә ниндидер социаль оешмаларга, мәсәлән, балалар приютларына язылу бүләк итәчәк. Татар матбугат чараларына язылу